Сентябрьдә хәзер төннәр бик салкын инде. Йорттагы җылылык казаны газ белән түгел электрдан эшли, бәясе хәйран чыкса да кабызырга мәҗбүрләр. Чөнки нәни балалары бар, әйдә салкын. Декабрь, январь, февраль, мартта бик күп килә, 20 мең килә квитанциядән. Һәм шундый суммадагы кагазлар Кылчари бистәсенең 140 йортына килә. Әлеге урамнарга йорт 2012 елда ук салына башлый. Газлаштыру буенча дәүләт программасына керә алмагач, авыл халкы үз акчасына газ кертергә алына. Проект һәм монтаж эшләре өчен 9 миллион сум акча җыйганнар инде. Менә хәзер кышка керәбез. Кыш аномалий салкын дип обещайттылар. Бу вопросны никак не можем решить. Ни подряд организация белән, ни кеше белән бөтен халык җыелышып акчалар җыйдык. Һәр гаиләдән 67 мең сум. Газ үткәргеч проекты өчен 1 миллион сум тирәсе түләгәннәр инде. Тик газны шәхси йортларга гына түгел, Кылчариптәге әлеге буш 79 муниципаль участокка да үткәрергә кирәк икәнлеге ачыклана. Ансыз проектны расламыйлар. Үз йортыбыз өчен без акча түләргә әзер, башка муниципаль ширләр өчен нәрсәгә без үзебезнең акчабызны түләргә тиеш. Монда булган барлык 207 участокка да газ кертү өчен 14 миллион сум кирәк булып чыга. Халык үз мәнфәатен кайгыртып 8 миллион җыйган, тагын 6 миллион хәле бездән килми диләр. Подрядчик смета бирде, смета буенча договор төзергә хәзер без, но договорны төзеп булмый, потому что 6 миллион җитешми безнең. Айырманы түләргә ярдәм итегез дип халык башкарма комитеттан сорый. Инде 1 ел вакыт узып киткән, җавап әле дә юк. Бүген безгә халыкка артык чыгымны түләргә туры килмәс дип ышандырдылар. В любом случае им это финансировать не нужно. Халыкка артык акча түләргә кирәк булмаячак. Проект 2 этапка бүленде. Иң элек әзер йортларга газ кертеләчәк. Аннан соң гына муниципаль җирләргә трубалар сузылачак. Әлеге 2 этап бер-берсенә бәйле түгел. Җирле хакимияттә проектка экспертизаны да үзебез үткәрәбез дип белдерделәр. Эшне озакка сузмыйча бу атнадан ук башларга ниятлиләр. Йортларны кар яуганчы ук газга тоташтырырга сүз бирделәр. Әлмәт районыннан Фирүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.